Башкортстанда еш асыкланган онкологик сирдәр исемлеге билдәле булды. Улар арасында күкрәк биде онкология һәм тире яман шишеле бар. Был сирдәрдә ничек искәртергә хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы табиб-онколог Гөлнур Нигъманова. Һаумыгыз. Исәнмесез, матурларым. Гөлнур Хәмзиевна, бына сирдәр исемлеге билдәле булды һәм унда беренче урында хатын-кызларның күкрәк биде онкологиясы. Ул бик авыр шир и аны тобырга була иң башында. Но матур шибәр апалар килмиләр табибка, күренмиләр, диспансеризация үтмиләр, УЗИ ясамыйлар, маммография үтмиләр. Бала табыр алдыннан табибка күренергә кирәк. Гинеколог, маммолог табибына күренергә. Алар килмиләр, койсы берләре. Була апалар 4, 5, 10 ел табибка барып күренмиләр. Килеп керәләр зур ямсыз шиш белән. Ничек инде бу диспансеризацияга ингән бу тикшерү? Кешеләр аңларга тиешләр. Ул бит аларның тазалыгы өчен ясала. Аңлап бетмиләр кешеләр. Демәк, аңлау итмәй, бына үзебезнең гомеребездә сәламәтлекне һаклау мәдәнияте юк бездә. Кешеләр уйлыйлар, бу шир безгә кагылмас дип, или үзе үтәр дип. Гадәттәгесә, үзе үтеп китәр әле дип, бездә урап үтәр әле дип уйлыйбыз, шулай бит. Ул ничектер бына нәселгә бәйләнгәнме, мәсәлән, нәселеңдә кемдәлер бар икән, булу ихтималмы? Андай нәнәйдә булса, инәйдә булса, кызында булырга может. Анализ бар шунда, берсей 1, берсей 2 диләр. Аны сдавать итәсең дә и беләсең, буламы, юкмы, ул шир сездә. Анализ венадан и корыйсың анан хатын-кыз уйларга тиеш. Бу шир миңа кагылырга мөмкин. Шуның өчен хак булырга кирәк демәк. УЗИ ел саен үтәргә, маммологка күренергә. Ничә яшьтән? Менә койсы бер яшь кызларда фиброаденома була. Ул менә 14 яшьтән 20 яшькә хәтле килеп чыга, шундый плотный зур шарик үсә, и ул үзе бер кошанда бетми. Менә андыйларны менә шуның өчен подростковый табиб булырга тиеш. Маммолог коры и детский гинеколог. Демәк, улар һәр вакыт күзәтелеп торырга тиешме, әллә анда мотлак операция кирәкме? Анда күренәләр дә и наблюдать итәләр дә, әзрәк караштыралар да, үссә, нитмәсә операциягә китәләр. Әгәр үсә башлага инде, әгәр үзгәрешкә булһа, менә бер ситуация сөйлим, бер 5 ел элек бер матур шибәр апа килде, бала тапкан, бәләкәй генә бала. И шише бар иде түшендә. Ул операциягә барыгыз дидем, сезгә ярамы уже андый шиш белән йөрергә. Ул алама, яман шишкә китә дип. Бу направление бирдем, бу апа китте. Үтә 5 ел килеп керәләр, иптәше, теге бәләкәй 5 яшьлек бала и бер бала бәләкәй, имезә торган и 3 яшьлек бала, 3 бала. Түшен күрсәтте, зур яман шиш. Демәк, табиб кәңәшен тыңларга кирәк, безнең кешеләр уйламыйлар аны. Менә сөт бизе хәзер бит бик әйбәт лечиться, куркырга кирәкме. Койсы бер кешеләр диагнозны белгәч отказга китәләр. Андый кешеләр сирәк, но андыйлар тоже бар. Демәк, бу сирдә дәвалап була. Әйбәт результатлары. И башта менә минем 4-нче стадия белән бик күп апалар, таныш хатын-кызлар бар. Алар менә дигән матур итеп яшәп яталар. Бер яктан караганда, әгәр дә исемлектән беренче сиратта ошо тап күкрәк биде яман шише тора икән, димәк, асыклау да күп дип әйтергә мөмкин, шулай бит. Менә диспансеризациялар үтә башлагач, кешеләрне әзрәк башына әйбәт уй керә башлагач, диагностика үсә. И шуның өчен ул тоже шулай. Менә ирләрдә ПСА сдавать итәләр дә бит анализны. Венадан анализ сдавать итәләр дә, скрининг. И тоже бик күп рак простаты выявляется. Или эчәк шире, тоже кал иммуногистохимия диләр. Тоже диспансеризациягә керә. Демәк, вакытында диспансеризация үтеп торырга һәм табылган тикшеренүләрне улар бушлай үтеп барырга кирәк. Хәзерге заманда тазалык ул нык зур байлык. И диспансеризациягә йөгрә барырга кирәк.
Гөлнар Хамзиевна, шулай ук бына һез әйткән сирдәр, әгәр улар исемлектең лидерлары булһа, өченче урында тире яман шеше. Тире яман шеше булачак, зураяшак, күбәячәк ул цифрлар. Хәзер кеше алла берсә озак матур итеп яшәячәк, продолжительность жизни диләр. И тиредә менә без бит матур оппак кешеләр. Бездә кояш әз, без хәзер җау итәргә йөрибез. И без үрәнмәгәнбез, особенно менә әниләр, әтиләр, нәнәйләр. Алар белмиләр, что тирене сокларга кирәк. SPF дигән әйберне белмиләр. Берәр крем сөртәләр, детский кремма, Nivea-мы. Менә иң икән, ул бит туры килми бөтен кешегә дә. И ул сокламый тирене. Кешенең менән килеп керәләр күзләрендә, күз кабагында, тонауда, 1, 2, 3 койсы бер моңгаенда да бөтен битендә бозылуы үсә. Иң еш яман шеш тиренең. Ул ничек була? Бәләкәй генә бер яра була, и ул төзәлми. Биттә бик әйбәт төзәлә. Менә монда безнең миебез бар, шуның өчен 4 артерия бар. Сонные и вертебральные. И алар очень хорошо безнең башыбызны, миебезне кан белән тутыралар, чтобы безнең башыбыз эшләсен. И менә шулай вещь әйбәт төзәлә. Бер атна-10 көндә биттә бөтен әйбер төзәлергә тиеш. Әгәр дә бетмәгән. Алар 4 ел, 5 ел, 10 ел буена йөриләр. И шундый бер зур яман ямсыз шеш үсә. Уны ничек дәвалап була? Аны анализ алабыз да, бик нык зур булса, без аларны онкодиспансерга җибәрәбез, или менә күз кабагында булса, институт глазных болезней аны эшли. И онкодиспансерда облучение үтәләр. Шулай дип дәвалап була. Ну, бер кеше дә мәрхүм булманардан. Анардан ул просто ямсыз була. Әмма бу бит һинең сәламәтлегең, шулай бит үзең өчен һин җаваплылык тотырга тиеш. Ну, ничек менә кеше үз уенда булса, менә шундый шиш белән биттә йөри. Ничек син үзеңне яратмаска кирәк? Монда үзеңне ярату һәм үзеңнең сәламәтлегеңне һаклау, шулаймы? Тазалык, зур бойлык. Ул булай гына демиләр бит аны. Гөлнар Хамзиевна, тагыла миндәргә игътибар итү кирәк диген һәр вакытта ятһә. Чөнки миндәрдәге үзгәрешләр шулай ук безне уйландырырга тиеш. Менә бәләкәй балаларны шикелгә алып баралар, алар анда матур итеп кызыналар, койталар. 1-2 айдан мамалары шылтырата башлый. Менә минем бебеемдә, баламда миннәр үсте. Бу организм шундый реакция бирә. И миннәр үсә башлый. Ул бәләкәй балаларнан. Бәләкәй балаларда бар димәк. Үсәләр анда әйберләр. И үсеп матур итеп китәләр, аларны тоже яшәселәр килә миннәрнең. Безнең биттебездә булса, зур булса, ямсыз булса, эстетикага карап без аны алабыз. Алайда менә вредный производствода, эписола, допустим, цехта, кайдадыр бензин, мазар, ну шундый цехта вредность белән эшләгән кешеләрнең, аларның миннәре тоже үзгәрәләр. Аларны алырга кирәк профилактически. Менә без кигән җирдә тоже шкылып миннәр булырга тиеш түгел. Травмировать итәләр дә, и алар аннан үзгәрәләр. Димәк, миндәргә Йоткәндә, кызынганда лейкопластыр белән клейтергә ярамый. Койсы бер кешеләр шулай да әйтәләр. Шулай булгас, бына кояшта кызынганда касан кояш безнең организм өчен дава була, касан зыян бирә. Менә иртәнге, менә мин бакча кортым. Мин шул хәтлек бакчада эшләргә яратам, нык яратам. И мин саат 5-тә уянам, аннан чәй кабам да чыгам бакчага. И аннан бераз саат 10-га хәтле эшләп йөрим. Аннан иссидә эшкә китәмен, көндез жол итәмен җә, бер үй эшен күрәм, 2 чыгамын тан эш эшләргә. Менә шулай кояш белән очрашырга кирәк. Шул вакытта кояш безгә дава буласак. Менә бар анализ, витамин D корыйлар конда. Витамин D бик кирәк ул безгә. Дефицитта булса, аптекка барабыз да, дорын сатып алабыз да, ошыйбыз. Профицит булга. Ну, менә дозировкасын корыйсың. Һәр вакыт тикшеренеп торырга кирәк, үзебезнең сәламәтлеккә игътибарлы булырга кирәк диге бит демәк тамашачыларыбызга. Тагын нинди теләкләрегез булыр?
Сіз үзігізні корарға тиешсіз. Мына хотын кыз бүтін семьяны текшіріп корап тұруға керек. Балаларының нешік бородавкалары шықмағанмын, істеке глистыларға дору бересіз вақытында. Үзігізні корысыз, иптәшігізні корысыз. Иптәш бет ол ең зор бойлық, ол бет сіздің, мына бет дүнжок Тұтқаға. Яннан әти білән әнейнен нәнейлеріні нешік жабықмағанлар ма, анемия yok mu? Койсы бір бабай білән келіп кірәлер, бірәр екінші вопрос білән. Оппак, мен әйтәм, сіз қошан анализіңізні конға бердіңіз. Ол бет от хақы түгіл, бушқа. Барығыз поликлиникаға, коратығыз анализларыңызны. Зур рәхмәт сезгә, Гөлнур Хәмзиевна, һеҙҙең кәңәштәрегеҙ тамашасыларыбыҙға файдалы булғандыр тигән ышаныстабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә табип-онколог Гөлнур Ниғманованың кәңәштәрен еткерҙек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.